Bizning shaharga 400 yil to'lashaq. Yar shalli deb ataganlar ilikdan. Nega desang, yar bo'yi oppoq bo'lganında aqbur, shuna ko'ra shalli deganlar. Ул вакытта мондай киң булмаган инде елга. Хәзер бу нәрсә дип урысча әйтәләр, водохранилище, кайсы җирләрдә хатта 60 чакрымга киңлеге. Мин аңа балыкчылар сөйләгән иде. Мин аларның колхозына барган идем, бригадасына язырга. Газетта эшләгән чакта алар миңа сөйләделәр. Кайсы җирләр, ушы Чулман, ягъни урысча инде Кама елгасы, кайсы җирләрендә хатта 60 чакрым киңлеге. Менә бик күңелле җирләр, монда яңа йортлар төзелеп ята. Халык матур көн булса, бик күп халык кич белән җыйнала монда. Менә елгада йөзеп йөриләр, кайыкларда, төрле нәрсәләрдә. Bizning shahar инде шул КамАЗ автомобиль аркасында төзелгән. Күбесенчә элек монда гидроэлектростанция төзегәннәр. Теге якта, теге тарафта. Соңгыдан инде 50 мең булгач халык шушында 60-нчы елның ахырында 60-нчы елларның ахырында Мәскәүдән карар чыккан монда КамАЗ төзергә. Шуңа күрә 50 меңнән 500 меңгә үсеп китте. Хәзер инде 535 мең халык монда, ярты миллион халык яши. Шуңа күрә безнең менә бу машиналар шәһәре булган күрә суда да машиналар йөзеп йөри менә. Татарча белмим ничек, урысча облепиха диләр. Ул менә тулып тора бездә, бушлай ул менә. Кийдә җыйна, күпме чиләк җыясың. Аны кайсылары хатын-кызлар җыеп ала да шәһәрнең урамларында беләнбай акчага сатып утыралар. Менә Казакъстаннан кызыксынып карыйлар икән. Сәлам әйткәннәр. Аларга да сәлам. Иң изге теләшәкләр безнең казак кардәшләребезгә. Biz yirak tursak da bizden yakın tuğanlar Kazak halkı, çünkü ben okugan idim. Kazak tiline Tatar tili bik yakın deyip yazganlar. O hak sözler. Biz yirak yaşasak da tillerimiz yakın, dinimiz bir, gurur adetlerimiz bir dise bulayındı yakın bik. Менә Казакъстанда Балхаш күле бар, аны диңгез дисә дә була. Анда карасалар безне, аларга бик зур сәлам бездән Татарстаннан, бөтен Казакъстанга сәламләр, Кыргызстанга сәламләр. Һәр төрки дәүләтләренә сәламләр Татарстаннан. Бездә җәй алай озын булмый, кыска. Ну, шуңа карамастан, әле бездә елы менә кояш елта. Мин 1 сәгатькә якын йөзеп бирдем монда, көн сайын йөзеп бирим. Монда якында күл бар, чишмәләрдән оешкан бер күл. Менә безнең шәһәребез исеме шушына. Нигә дигән язганнар, чөнки монда йортлар төзеп яталар, микрорайон. Шуны атаганнар Яр Чаллы дип. Менә диңгез кебек. Әнә күрдегезме? Халык ярата йөрергә монда кич белән. Бүтән якшәмбе, шимбә көннәрендә бик күп шушы теге йөзеп йөргән караплар дисәм нәрсә, кайыклар, төймәләр. Хәзер дә бар инде менә. Менә кызылы йөри берсе менә. Тагы бар менә.
Кайнар сәламләр белән Татарстаннан, Чулман буеннан бөтен безнең телебезне аңлаган төрки халыкларына сәламләр, уңышлар, бәхетләр телибез. Инде бүтән халыкларга да бәхетләр телибез. Алар тик татар телен аңламас инде. Кызганычка каршы.